Hayırlı Ramazan günler. Kadarlı dostlarım, tuğanlarım. Mene minişik. Elgine şunday pasportni kınıyım dige. Şunday bıyık kına kınıyım. Minişik telefon alam düşürürge deyip. Hazır balkıp yaşığa. Dünyalar yemlenip gide degендей. Mene min bugün sizge özümden sirimni aşırıga buldum hele. Min Allah bilsa Allah'ın rahmeti bilen 5 iyul günü Sochiga sanatoriyaga yol itirge кетем Allah bilsa. Bir ayga, полный bir ayga. Şuna göre mine indi talepler Rosnadzor'un talepleri zor bitinde. Nasıl atır yerlerde varam. Koronaviruska testирование işletirge baram. Her bir kişini şulay жерine жеткіріп, текшеріп кіртселер бегебет болар еді әлбәттә. Her bir kişiden тестирование ясап, чтоб барган жерлерде поездлардан да, транспортта дегендей санаторийсында, чтоб ауыртулар булмаса, бегебет болар еді әлбәттә. Менә соңа күрәйін өзімді шул документны оларға дип барыш аны битинде 2 көн олдан гына эшләргә кирәк тестированиены. Соңа күрә менә как раз миңа бүген ясатсам 3 көндә эшләп бирәләр аналар бирсә. Менә шундый эшләр белән җиридерим әле. Ярый. Сен сау булып торыгыз. Хәерле көннәр телим барчагызга да. Менә шулай Гөлнур апайгыз Allah bilsa yol итәргә китә. Сочи, Магадан деген санаторий. Бик матур. Мин инде кирип карадым. Булай инде кирип карадым. Бик матур җирләр. Элек бер кешенең, бай кешенең бер графның поместьесе булган ул. Анда шундай матур дендрарийлар инде, үсемлекләр, парковый зоналар, бик матур диңгез рядом гына, Алла бирсә. Менә шунда барып, ял итеп, су кыйнап, бераз сәламәтләнеп кайтырга дигән шундый теләк бар иде, Алла бирсә.